Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без иске кулатка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен хөрмәтле милләттәшебез, Яңа Кулатка авылында туып үскән Рафаэль Рафик улы Абдуллин каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Лилия Шәүкәтовна, кызы Айгиза, кайнатасы Шәүкәт абый Абдуллин котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Яңа Кулатка авылының күп балалы Абдуллиннар гаиләсендә дөньяга минем сөекле тормыш иптәшем туган. Авыл егете буларак кечкенәдән үк бар эшкә өйрәнеп үсә. Мәктәпне тәмамлап Иске Кулатка училищесында һөнәри белем ала. Намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп, янәдән туган ягына кайта һәм хезмәт юлын гомерлеккә полиция эчке эшләр бүлеге белән бәйли. Бер җирдә лаеклы ялга чыкканчы ул намуслы килеш хезмәт итә. Әйтергә кирәк, тормыш иптәшем кайнар ноктада Чечня бәрелешендә дә катнашты. Нык хылыклы булган якыныбыз гомере буе үз гаиләсенең олы таянычы һәм терәге булды. Яңадан башлап дигәндәй өйне булдырды. Рафаэльнең тормыш җанлы булуы бүгенге көндә дә барысына үрнәк булып тора. Бәхетләребез булып бер артлы кызларыбыз туды. Бүгенге көндә инде Дианабыз үз гаиләсен тудырып, безгә яраткан оныгыбыз Самирчикны да бүләк иттеләр. Айгизабыз Сызрань шәһәренең медицина училищесында белем ала. Яраткан, иң батыр, гадел, йомшак күңелле, иң әйбәт булган сөекле ирем. Сине матур юбилеең белән котлап, ихластан саулык һәм бу авыр тормышта бар киртәләрне дә җиңә алырлык көч телим. Һәр вакыт ышанычлы гаиләң нык таянычың булсын. Мин сине яратам һәм куйган бар максатларыңны да бер киртәсез җиңеллек белән ирешергә насыйплар кылсын дип телим. Мин җир шарында иң бәхетле хатындыр, чөнки минем иң кадерле, иң яраткан ирем син баракыллым. Бары тик синең мәхәббәтең мине җылыта һәм җаныма тынычлык бирә. Мин бүген дә Аллама синең белән таныштырганы өчен рәхмәт укыйм. Матур балаларым өчен, тыныч җаным өчен, шат күңелем, тулы гаиләм өчен рәхмәт сиңа алтыным. Алтыным син минем, иң кадерлем, сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми, икәү бергә яшәп, инде байтак еллар үткәнбез. 2 балабызны да үстереп, гомер уртасына җиткәнбез. Шабап йөри татлы оныгыбыз, әби, бабай диеп эндәшә. Шулай әле әкрен генә безне картлык иле алга битдәшә. Бердән берем дисәм, аз да булыр. Җир шарында син бит бер генә. Яратамын сине, Рафаэль җаным. Тигез гомер язсын яшәргә. Без яшибез озак еллар бергә. Рәхәт синең белән күңелемә. Кызларыбыз, балаларым тудылар безнең мәхәббәттә. 2 аккош кебек зур иделдә йөзәбез без тормыш юлыннан. Шулай татулыкта, мәхәббәттә үтсен иде безнең гомерләр. Тормыш юлыбыз гел туры булсын. Киртәләр безне читләп уссыннар. Хыянәт җиле безгә тимәсен. Сөйгелебез бер дә сүнмәсен. Рәхмәт сиңа түземлегең өчен, сабырлыгың өчен мең рәхмәт. Язсын алда яратканың минем, бергә яшәүләре ул рәхәт. Кадерле Рафаэль Рафикович, яраткан хатыныгыз матур туган көнегез белән котлап, бүләккә җыр да сайлаган. Әйдәгез шушы җырны бергәләп тыңлый әле. Яратканга әллә ояласың, күзләремә туры карарга. Әллә
кучагымда, сиңа диеп саклыйм җылымны. Ярат, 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 мине ярат, бары көчлерәк ярат. Синең белән генә, бары синең белән, бәхетле булам кабат. Ярат, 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 мине ярат, бары көчлерәк ярат. Синең белән генә, бары синең белән, бәхетле булам кабат. Ярат, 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 ярат. I love you. Яратамын, жаным, яратамын, алдамыйлар минем күзләрем. Яратмыйча сине буламысың, синең өчен яна йөрәгем. Ярат, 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 мине ярат, бары көчлерәк ярат. Синең белән генә, бары синең белән, бәхетле булам кабат. Ярат, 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 мине ярат, бары көчлерәк ярат. Синең белән генә, бары синең белән, бәхетле булам кабат. Синең белән генә, бары синең белән, бәхетле булам кабат. Ярат, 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 ярат. Рафаэль Рафик улы Абдуллин хөрмәтенә килгән алдагы котлау хатын укып китәм. Аны безгә Альбиковлар гаиләсе, кызыгыз Диана, киявегез Рафик, оныгыгыз Самирчик язганнар. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Кабатланмас алтын юбилеең котлы булсын. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлылык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Әти булган өйнең нигезе нык, табыны да һәр чак түгәрәк. Пар канатлар сыйпап үстергәнгә, күңелләрдә оча күбәләк. Горурланып сыкланамын әти, син үрнәк тә миңа, терәк тә. Әнием һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә минем йөрәктә. Әнием белән мине кадерләп үстердегез, белемле булырга, шәхси тормышка аяк басарга булыштыгыз. Эшләгән изгелекләреңнең меңе белән кире кайтуын телибез. Киләчәктә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Котлы булсын юбилеең әткәебез, тигез булсын тормыш юлыгыз. Йөрәктәге кайнар хисләр белән иң матур җыр сиңа юллыйбыз. Менә шундый җылы, олы мәхәббәт белән сугарылган теләкләрне сезгә, Рафаэль Рафикович, балаларыгыз җиткерәләр. Аларның теләкләре тормышка ашсын иде. Бәйрәм көне генә түгел, бар гомерегездә бәхет, шатлыкта үтсен. Ә алдагы җырыбыз сезнең алтын юбилеегыз көнен тагын да матурлап җибәрсен иде. Язмышыбыз бүлеге зинәти, өйебезнең үзәге зинәти, гаиләбезнең йөрәге зинәти, барыбызның терәге зинәти, язмышыбыз бүлеге зинәти. Гомер үзәнендә синең
Егетләр дәшәбезне олы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүлеге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүлеге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүлеге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүлеге синәти, барыбызның терәге синәти, язмыш